Ukraynaның kөньяк көнчыгышында хөкүмәт яклы көчләр Мариуполь шәһәрен Русия яклы сугышчылардан яулап алуларын белдерде. Атышларда кимендә 5 сепаратистның һәлак булуы әйтелә. Украинаның көнчыгышындагы башка өлешләрендә дә хөкүмәт көчләре белән сепаратистлар арасында кораллы каршылык дәвам итә. Пакыстанның Хибер Пахтунхва вилаятендәге полиция башлыгы Насир Дурани, әгәр дә хөкүмәт илнең төньяк Вазиристан дип аталган өлешендә хәрби чаралар башласа, Пешавар шәһәренә зыян киләчәк дип белдерде. Дурани әйтүенчә, әгәр дә хөкүмәт көчләре федераль карамактагы бу асаба җирләрендә сугышларга һөҗүм башласа, полициянең иминлек планы әзер диде. Асаба җирләрендә хәрби чаралар барган чакта сугышчылар еш кына Пешавар шәһәренә һөҗүмнәр оештыра. Русиядә укытучыларның 1 сентября газеты сәяси сәбәпләр аркасында чыгудан туктавын белдерде. Бу либераль басма 1990 еллар башында оешты һәм атнасына бер мәртәбә чыга иде. Газет редакциясенең интернет сәхифәсенә чыгарылган белдерүдә хөкүмәт белән цивил җәмгыять арасында каршылык көчәйгән бу чорда без басманың рухына каршы килә торган итеп эшли алмыйбыз, кешедән начарлыкның өстенлек алуы белән килешә алмыйбыз диелә. Казакъстанның көнбатышындагы Мангыстау төбәгендә 100 хатын-кызның тимер юл ширкәтеннән эштән куылуыннан соң 20 кеше хөкүмәт рәсмиләре янына барып, аларны кире эшкә алуны таләп итте. Нефткә бай бу төбәктә эшсезлек Казакъстанның башка өлкәләре белән чагыштырганда да югарырак. Грузиядәге Тифлис Ирекле университетында беренче тапкыр Кытай теле бәйге сузды. Аны оештыручылар бу чараның максаты Кытай мәдәнияте белән таныштыру, аны популярлаштыру ди. Бәйгедә җиңүчеләр Кытайга аның финал өлешенә барачак.